Туган ягыбыз табигаты искиткеч бай һәм юмарт, һәм аның безгә биргән иң зур байлыгы эчәр су, чишмәләр. Чишмәләрне бездә барлап, аларны карап, кадерләп яшәү дигән матур гадәт яши. Алдагы сюжетта без сезне Яңа Мишән авылында чишмә ачу вакыйгасы белән таныштырырбыз. Тау куеныннан кишкенә агым булып бәреп чыккан әлеге чишмәнең барлыкка килүенә дә күптән түгел генә. 70-нче елларда трактор белән таудан төзелешкә таш алган вакытта килеп чыга ул. Һәм тау башы урамындагы 7-8 йортны бик тәмле, юшкынсыз суы белән тәэмин итә башлый. Әлеге урамда яшәүчеләр аңа улаклар куеп, гел карап торалар. Аннары иләргә су кергәч, чишмә онытыла, көтү дә йөреп ташландыкка әйләнә. Әлеге урамда туып үскән, хәзер бойлар сабасында яшәүче шәхси эшмәкәр Флёр Шакирҗанов 2-3 ел элек чишмәне төзекләндерү эшенә алына. Бу эштә аңа гаиләсе, туганнары бик нык ярдәм итә. Тау битендә аккан чишмә суын торбалар куеп, елга аша авыл ягына чыгаралар. Булгач булсын дип, чишмә суы агарга самавыр киленә, янәшәдә шыгырлы кое да ясала. Чишмә янын матурлап эшлиләр һәм җиләк-җимеш агачлары утырталар. 1 октябрь көнне исә авылдашлар чишмә ашу бәйрәменә килделәр. Авыл халкын бәйрәм белән Сабар районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Куддусов, Мишән авыл җирлеге башлыгы Айзат Гәрәев тәбрикләде. Шакирҗановлар гаиләсе бәйрәмгә килүчеләрне мул өстәлләр әзерләп кунак итте. Моңа кадәр исеме дә булмаган чишмә хәзер яшьлегем чишмәсе булып җырлый-җырлый яшәешен дәвам итә. Авылдашлар чишмәгә сукмак өзелмәс, читтә яшәүчеләр дә хәзер үз чишмәбезнең суын алып китәрләр дип ышаныч белдерделәр.